Юлайға мәргән уқсыһына келгәндә, мәргән уқсы нимәкә олашы? Ул һеҙҙең проектмы? Ҡайсан килеп сыҡҡан? Кешеләр ҡыҙыҡһынамы? Мәргән уҡсы 2013 йылда дуҫ егет минең бар, иптәш егет, ул Азат Кулдаулетов, Стамбул ҡалаһында йәшәй. Ул шунда уҡ атыу менән шөғөлләнә ине. Һәм унда беренсе тапҡыр халыҡара ярыш үткәрәләрне. Шуңа үткәрергә теге беҙҙе саҡырға булды. Һәр бер теге халыҡтар саҡыралар, башҡорттары саҡыралар. Анда бер шарт бар, бер талап, ул милли кейем була тейеш. Милли кейем һәм уҡтан атырға. Милли кейем бар ине, ян уҡтар, теге мин әйтәм, декоративный ян бар ине. Уҡтарҙы үҙем эшләп алдым да, шунда барып беренсе тапҡыр ҡатнаштым. Ҡатнаштым да, былай как-то нисектер не впечатлило беренсе ул. Шуңа икенсе йылға тағы саҡырҙылар инде. Унда барғас, уже әҙерәк әҙерләнеп бардым һәм Рафаэль Монтаев менән бардык. Икәү бардык уже. Икәү бардык да, шул уҡ йылда, 14-нче йылда, 15-нче йылда беҙҙә Ҡытайға саҡырғандар. Ҡытайға саҡырғандар да, шунда Ҡытайға барып, Рафаэль Монтаев менән шул бардык. И Ҡытайҙа һорайҙар, һеҙҙә Башҡортостанда нисә мең кеше уҡтан уҡ аталар? Беҙ икәү тим. Ул нисек икәү? 2000-дер? Юҡ, икәү тим. Ул миңә яҙа. 2000 ти? Һорау бирә. Юҡ, икәү. Миңә һушат, уңайһыҙ булып китте. Ул әйтә, нисек инде тәржемәсе аша һөйләшәбеҙ. Ул әйтә, мына һеҙ донъя ғәмурҙары, Парижға тиклем барып еткәнегеҙ, тегеләр былай һеҙ мына күсмән халыҡ, борондан билдәле уҡсылар икән, беҙ һеҙҙә анда шундай хәрәкәт бара тип, анда уҡсылар бар тип, хатта мәктәптә бәлки атағыҙҙыр тип уйлаһаҡ, һеҙ ике кеше генә инкәс. Миңә шул хәтлем күңелгә нисектер таш булып ятты шул мәсьәлә. Шунан ҡайттым дедем, уйлайым. Анда шул барғанда беҙ Уфанан Мәскәүгә бардык, Мәскәүҙән Гуанчжоу, Гуанчжоуҙан Леду, Ледудан Цинхай. Оҙаҡ бардык, 3 көн бардык дегендә, 3 сутка, 3 тәүлек. 2013 йылда. 14-нче йылда. Һәм ҡайтҡанда шул уҡ 3 тәүлек ҡайттык. Име шул ҡайтыуҙа ултырам, аэропортта ултырғанда нишләп бында шул, нисек үҫтерергә, нисек ни. И 15-нче йылда булды ул. Шунда уй килдем, нишләп бына беҙҙә үткәрмәй икән. Нишләп мин 3 тәүлек шунда барам Ҡытайға, нишләп беҙгә килмәйҙәр икән тип. Ошондай хыялым бер, нисектер проект тыуҙы. Мәргән исеме юҡ ине, шунда уҡ атыу буйынса фестиваль үткәрергә тип. Хатта шунда октябрь айында бөтә донъя башҡорт ҡоролтайының булды, съезды булды. Шунда мин сығыш яһаным, һәм шулай, мына эләгет, шунда беренсе фестиваль үткәрәйек, һәр бер райондан 2 кешене ебәрегеҙ тип тиҙем дә, шунда бөттө. То есть, әлбиттә, һүнде шул теге ҡоролтайҙан бер булманы. Мин нигә киттем? Мәҙәниәт министрына бардым, Шафиҡа Аминаевна, шундай тәҡдим шулай мына фестиваль үткәргем килә ти. Ул ҡыҙыҡһынып китте, әйҙә, үткәрәйек. Һәм республика халыҡ ижады менән берлектә беҙ беренсе семинар үткәрҙек, уҡ атыу буйынса Ҡырмыҫҡалы районында. Уҡсылар килделәр теге райондардан, кем теләй атырға инде. Шулай Өфөлә үткәрҙек һәм беренсе фестиваль үткәрҙек. Уҡлыҡаяла, теге Өфөр районында Уҡлыҡаяны һайлап алдым, сөнки теге исеменә тапып килеш тип, символично булған тип. И һәм шунда беренсе фестивальгә минең дуҫтар килгәндәр, Литванан, Польшанан, Ҡытайҙан, Турциянан. И ул теге беренсе фестиваль, халыҡара фестиваль булып китте. Беҙҙең республиканан дөйөм алғанда 17 уҡсы булды, ҡалғандары сит илдән килгән ҡунаҡтар. Һәм шулай итеп ул фестиваль үҫеп китте. Мына 5 фестиваль үткәрҙек. Быйылға иншалла 6-нчы фестиваль үткәрергә ниәт ҡорабыҙ. Һәм көҙгөнө алып беренсе Аҡсулпан, Күчекбай Аҡсулпановҡа бағышланған бер ярыш үткәрҙек. Һәм шулай китте. Ярыштар китте. Һәм беҙ теге һәр бер үткәргән ярышҡа исем бирәбеҙ. Теге батырҙың исемен теге бер программа һымаҡ эшләп бара. Башҡортостан батырҙар иле тигән
Чөнки мына баштардан балалардан һораһаң, кем батырларның исемен нидә бирә? Кемдәр беләһең? Мына һине һорыйм. Минме? Әйе. Иса батыр. Алдар батыр, Кинья Арсланов батыр, Салават батыр, Юлай Адналин, Боранбай Сәсән, Алдар батыр. Алдар батыр еттең. Батыр. Ну, батыр деп әйтә алмай, Әйе. батыр түгел деп әйтә алмайды башка. Әйе. Ну, бишәү тип, ну, яхшы. Мына башкалардан һораһаң, улар Шаймуратов генерал и Слат Юлаев и башка белмәйләр. Караһаң, һәр бер районда унар кеше бар. Әйе. Булган элек. Батырларның теге исемдәре кем мына нидәрдә һуштара катнашкан, кем ни батырлык күрсәткән, ондай һәм ушул кешеләрне сыгара кирәк. Чөнки халык яшәй дә, и как дисек, мына безнең тарихта аны өйрәнмәйләр. Бүтән тарихта безнең нисектер, бер әймә булһа, Мәскәүдә була. Әйе. Теге швейцар ябырылһа Мәскәүгә, поляктар ябырылһа Мәскәүгә, Наполеон Мәскәүгә, Гитлер Мәскәүгә, а бында как будто белмәү үтмәгән һымак. Һәм бит теге провинция буларак, теге глухая провинция дигәндә. Яшәмәгәннәр һымак. Яшәмәгәннәр һымак. Моны ысынны барлыкта караһаң, менә мәсәлән, шул Пугачев явын алганда, ул монда үтте бит. Монда үтте. Һәм шул Пугачев явынан һуң башкорт мишәр гаскәре барлыкка килә. Ул зур нисектер тәргиз бирә. Һәм ошында нисектер Башкортстан үденсе яшәй башлай. Уны тормыш көнкүреше үзгәрә. Или мәсәлән, мына Тамерлан менән Туктамыш явы. Шул ук мына Башкортстанда үтә ул. Беренче берлеш монда була. Һәм шуннан һуң Алтын Урда таркала. Ул да мына караһаң, мына теге урыслар әйтәләр, янәһе битва, Куликовская битва була ла и Алтын Урда таркала дигәндә. Анда бит сатканда теге ул как бы периферийный гына ни булды уларның явы. Иң теге зур яу ул мына Туктамыш менән Тамерлан арасында булган. Ошында Башкортстанда беренче ул теге беренче яу Учалы районында булган, Учалы күл өлгәһендә. Ушул Учалы исеме Уч алдым дип аңлата. Ничек? Уч алдым. Чөнки Туктамышты тәхеттән төшергәс, уның агалары нидән тәхет алалар да, ул Туктамыш Тамерланга хасып котыла, теге яшенә, һәм Тамерлан уга гаскәр биреп, теге тәхетен кире алырга мөмкинчелек бирә. Ул теге Туктамыш Алтын Урданың тәхетенә ултыргас, Тамерлан зур поход оештыра, неге Индия барырга дип. Шунда киткән сакта Туктамыш буга һөҗүм итә. Тамерланның ниенә, дәүләтенә. Һәм бу мин һине тәхеткә ултырттым, һин миңа шунда ябырылдың дип барып, мин һине туздырам дип, капыл нигә ябырыла. Юнәлә төмән ягына. Туктамыш буны күргәс, каса иде. И шул бuna нидә Урал тауларына кергәс тә бер күл эргәһендә Тамерлан уны тармар итә. Һәм әйтә, үс алдым ди. И шуннан Учалы күле килеп балыкка килә. Ну, исеме. Һәм шул Учалинский район шуннан үс алдым дип район. Димәк, Башкортстанда һәрбер урында беренде яу булган, хугыш булган. Әйе. Аны бездә берничә дә күрәтмәйләр. Без белмәйбез, яшәйбез дә. Хәтта бер районның исеме шундай бар. Тамерланга, Туктамыш белән бәйле. Без моны бөтенләй белмәйбез. Шуңа күрәм, ошондай нидәрде вакыйгаларды балаларга, то есть яшьтәргә, балаларга өйрәтергә кирәк. Чөнки монда күп нимә зур вакыйгалар булган һәм без теге ситтә генә яшәмәй, периферия, Россиянең хап уртаһында яшәгәс, без теге шуны белергә тиешбез. Чөнки менә бу Башкортстан Россиянең тарихына бәйле. Костюмдарга килгәндә, менә башкорт милли костюмы әлеге вакытта сәхнәгә сыккан сценический костюмнардан нимә менән аерыла? Безнең башкорт милләтенең костюмнары казактардан, кыргызлардан, татарлардан нимә менән аерыла? Нимәлә безнең үзенчәлек? Бармы ул үзенчәлек безнең милли киемдә? Үзенчәлек бар әлбәттә. Сәхнә киеме бар. Сәхнә киеме ул теге, ялтырап торган заманча нидән тукманнан тегелгән, чөнки ул теге 5 минутта гына сәхнәдә биеһең дә или там сыр яһаң да, шуны бетте. Сисәң дә икенче кием киеһең бит.
Милли киім ол этник киім, ол табиғи тоқымадан ішленген, тігілген. Күн недерді іштері менен шол сукно недер етім һәм башқа тоқымалардан тігілген болған. Әлбетте элек тіккен сақта недер болмаған размердар. L, M, XL болмаған. Дур костюм тіккендер. Алиэкспресс әлі ішлемеген енді. Элек мына бір лекалы болға, шуны тіккендер де, балағала наурыз тігендей. Mesela мала йөрөй, үсә ул сабый нейіне кустығына бире тапшырайын деп. Һәм ушулай итеп киемдер нисектер күсіп баргандар һәр беріне балалардың киеме күсіп барган агаларынан кустыларына берилген. Туды бармаған ди яхшы булган. Туды бармаған. Тудһала уны әлбәттә итеп эшкәрткәндәр. Һәм кием әлбәттә ул нисектер акса формаһында булган. Мәсәлән, менә Али һаман безгә барып иткән, кияү күлдәге мына туй күлдәге бүләк дип. Ул электен дә шунда булган. Киемде акса формаһында куллангандар һәм мына шубу с барского плеча әйтәләр бит. Бай мошнерга киеме нисектер түләгән. Мәсәлән, шул Степан Злобинның китабы буенча Пугачевка не бирә. Киеме капитанская дочкала Пушкинның тунын Пугачевка бирә. Шуның ман таный бит. Шуга ул кием элек-электән нисектер денежный не формаганда булган. Бына барур төрки халык бит инде безнең айрыламы башка төрки халыктардан кием? Яки элек барур берек булган. Мына күп кеше әйтә, рулар мына мәсәлән хатын кыздардың киемдәре унауга якын недәре төрләре бар. Көньяк киеме, мына дин башкортларының киеме, көнсыгыш, көнбайыш, дөнья көнсыгыш киемдәре, мына Күрәүдә шу мына әйтергә була. Балкатай районы, бу мына Барда районы башкортлары, бу дин башкортлары, бу Бурян башкортлары хатын кыздардың киемнән айырып танып була. Мына ирләрнең киемдән улай атлым танып булмай, айырып булмай. Ни өчен? Элек ирләр біріш киінгендер. Хатта қазақтар менен, қырғыздар менен киімдер біріш болған. Ол мына Кавказда шулук. Бұта Кавказдардың черкеска, мында папаха, мында газыри, кинжал. А кім ол? Чеченмі, ингушмы, осетин, гагаус, лезгин, анда айтып болмай. Әргәлі хатынды қойған, бұл ингуш, бұл хат, кабардинец, бұл аварец, бұл грузин. То есть хатын милләт битәгән. Бездә шулай мына әйтмәдер бит, ата теле дип. Әсә теле әйтәләр. Чөнки милләтте барыр әсә хатын кыз тәрбияләй. Ирдәр ул киендиңдә яуга киттең. Шуга кара мына шуңа күрә күп гравюраларды һәр кыргыздар әйтә күрәләр, бул кыргыздар ди. Кадактар күрә, бул кадактар ди. Ногайдар күрә, бул ногайдар дип. Чөнки кием бериш булган. Шуға оны айыру мәсьәләһе бик кыйын. Һәм ушы әгәр дә мәсәлән гравюралары не булмаһа, авторның подписе башкирец дип уны исбатларга кыйын. Исбатлау кыйын. Чөнки әтәндә киемдәр бериш булган. Шуға күрә мына шуныһы менән бик ней нисектер тикшеренергә һәм өйрәнергә еңелрәк. Чөнки мына безнең музейларда ул хәтлем киемдәр торып калмаган бурынга. Мына Казакстанга барһаң, я Кыргызстанга барһаң, киемдәрне карап өйрәнергә була. Нисек киемдәр булган икән? Мына Солат Батыровның һәйкәлендә киеме тап киләме үзенең вакытында? Яки Сосланбек Тавасеев ниндидер яңы стилизованный киемдә индергәндер? Юк, уны тап килә, чөнки вот уның бүреге камсат бүрекме или камсат бүрек түгелме? Камсат бүрек ул мына ниме камсат бүрек нимеке ул? Камсат бүрек ул не? Кемәле Фәйзи Гаскаров бейүдәресен уйлап. Юк, Фәйзи Гаскаровтың анда түлке бүрге.
түлкі бөрге. Қамсар бөрет мына икен немен шай. Жоқ, ол қамсар бөрет түгел. Ол Гаскаров кетіп аталады, или Словат кетіп аталады. Анда сын қараһаң, онда екі не құйрығы жоқ. Ол несектор бір шындай. Салатилаевтың хәкәне. Әйе, оны құлақсын, и шындай не бола, просто как бы этот не дайры. Ошылай бүкләнгән терінің не құйрықтары түшә. Ол екі құйрық түгел, ол просто терінің теге түріп алған недәрі, ослары. Бұлай мына киімге қараһаң, ол киімі тап келе, чөнки онда оны хайкәлді қабыл еткән комиссия, онда тарихшылар да болған, этнографтар да, онда нық тикшергәндәр, чөнки ол бұл символ, республиканың символы, дәүләт символы, халықтың символы, һәм оны мына мәсәлән теге коммунистик партия болған сақта, ондай комиссия нық игътибар етілген. Причем такой символ ушул ул бит сын матур хайкел. Әйе, сын матур хайкел. Мен онга тең болган хайкеллерди көргөм жок. Әйе. Мәсәлән, Монголияда бар бит Чингис хандың. Бары стилизованный һәм ул. Әйе, и зур, и как будто нейдән агастан балтамаш. Ну, не ачасың да. Әйе. А менә Салатилаевтың хайкелинең бер не бар? Уның колагында алка торган. Стап та Салатилаев алка кигән. Оны айтып булмай, әмма описаниялар юк бит. Описаниялар Салатилаевтың описание бар шул инде. Бәлки күрәле, кара йөзле, әйе. Не бар теге шрам бар икән, шуны теге не бар? Описание. А мына алка турагында описание юктыр. Әмма ушундай алкалар булгандыр ул. Ул бит осетиндар арасында, Сланбектовик, ну, Кавказ халкы арасында ул бит теге опознавательный знак булып торган. Юк, ул Кения балаларның шундай не кигәндәр. Алка кигәндәр. Кения, чөнки мына хушка барганда теге бер ниндәй опасный задание ибарәм тәһәң теге бул Кения баланы бердән бер түк калган баланы ните булмайды, ул әйтә алмайды. Мин бердән бер калдым, мине ибәрмәгә дип дигәндә. Шуңа теге атаман торала, теге мына кулбашы карайды. Аха, бу буны бердән бер малая калган. Буны ибәрмәгә дип хаклап, ну, бары хаклагандар. Чөнки гаскәрдә элек-электән нисектер бүта тугандар булган. Рума йөргәндәр бит. Анда булганда һинең гаскәрдә уң як, ул якта бары или агайың, или кустың, или ирнәң, или кияү, я кодай, нимәме, бары тугандар. Шуңа теге кем нидә турып теге төшүп калһа, яуда теге яраланыпмы, или вафат булып, уны бары теге күтәреп алып кайткандар, алып чыккандар. Мен Салатилаевка килгәндә, Салатилаев хакалһыз күрһәтелгән. Описание буенча мин исләмәмсә, аның Бакенбардығы булган дип язылган шул тарихында. Ул чуты уны турында мин әйтәм. Ну, Салатилаев хакалы булганмы, яки хакалһыз булганмы? Хакалы булгандыр ул. Чөнки ул вакытта кырынмагандар. Уңа 20 яшь булган. Инде хакалһыз булган диген. Әйе. 20 яшьтә нидә хакыл булган? Юк, менә все равно ул бит инде 300 ел элек булган. Ул вакытта ирләр дә нирәк иртәрәк созревать икән. Бәлки хакалы булгандыр. Ну, чөнки мин бер описаниялар тарихсын әйтә алмыйм, монда Бакенбардығы булган дип. Бәлки үсеп барган, но аны күрһәтелмәгәннәр. Хакал булһа, уны язырлар инде. Мәсәлән, кара хакал. Тарихта билдәле. Ну, кара хакал оларак булган. Әйе, олар булган, ну, хакал буенча уны тәсвирләгән, менә бу кара хакал дип. Я мына Кения абызды беләбез хакалы булган икән дип. Ә мына Салату юлай азналь турагында белмәй әйтеп булмай. Ну да, описаниялар. Описаниялар, әйе. Шуңа мин хакалы булгандыр ул мәлдә. Ну, азакта әлбәттә хакал үткәндер ул. Картайгасын. Картайгасын. Һеҙҙең өсөн топ 3 батыр башҡорт милләтенең. Алдар Батыр. Алдар Батыр. Күчербаев Чулпанов. Кара Сәсән. Кем? Кара Сәсән. Белмәйем. Ну, Кара Сәсән ул Чал районынан. Бер так не булган. Алдар Батыр ул Азов сугышында Черкесте енгән. Әйе. Уның зур нидары бар, нисек эшләре зур, уны турында кино төшерелеп була. Һеҙ шуны, шул Алдар Батырны, шул батырларның тарихтарын беләһегеҙме? Беләм, Өйрәнәһегеҙ бит инде. Калган батырлар нимә менән дан тота? Ну, Күчербаев Чулпанов, мәсәлән, ул шул ниндә Пруссак швед походында катнаша. Һәм анда король Густавка не бер
тиги показательный выступление күрәтә. Атта сапкан килеш, шулай укты нитәле, ташлай да, икенче укман ярып, тигедеп ярып ата. Шуннан неге үтәнгеләр дә шулай неге халалар, тиги илендирип, ияргә, шуна басып, сапкан килеш йомыртканы искә ыргыталар, шуна укман ата, ярып ата. Шунда нидер сослуктар күрәтә инде, тиги мәргәнлекте күрәтә. Шуга онда әле һаман бит шуны шуңа ите булмай. Улар яшәгән бит инде шунда. Яшәгән. Шуннан Карас Сәсән дигәндә ул шул тарихтан беләбез, кадактар не киләм? Барымтаман киләләр һәм ют кадактар була, аттарлап китәләр. И 30 башкорт арттан төшә. Арттан төшәләр дә шул кадактарның бер Акша Батыр дигән не була, итәкчеләре була. Һәм теге бар үтәләр дә теге, бар үткәс теге туталар. Туталар да типа хәзер бер алыш булса, бүтәдә үлеп калалар. Әдәг ни? Бергә бер сагыз. Раз на раз дигәндәй. Элек шундый неләр булган бит инде. Все-таки юллаштап кеше. Юла булган теге кешене барып теге гомерен ничектер хөрмәткәндәр. Минем фикерем буенча менә хәдә гафит итеп биреп. Ничектер менә бар далала яшәгән степной халыкларның шундый нее бар ул. Теге ярдәм итеп йөрергә, кешене хакларга более кодекс чести булган. Шуга хәтта моны беләбез дә менә шул Калдар Батыр менә Черкесный хушалар, ул дала юлагы теге гаскәр алдына салалар да бер батыр бергә бер хушалар. Кем иңгә шул теге иңелгән дип. Элек шулай теге хушалар да бу иңелһә, все алдан кан коешмай дип. Теге аксан түләдәр дә иле теге ни мәсьәләне сизеләләр. Теге все бит иңелдек, бу һедің ни. Башы право тейдәр дә катып китәләр. Чөнки ничектер кешенең гомере бик ни кыйбат торган. Ул әлеге вакытта теге ничектер кешегә карап бармайда, нитмәйдәр. Ул мәлдә кешенең гомере кыйбат нитергән, хакы нык булган. Шуга менә шул Акша Батырман салар да улар атышалар. Тауга тау. Бу нисеп Акша Батыр тегәс, уның теге ние була. Доспехи Аксаннан тегелгән. Аксаннан теге. Шуңа Акса Батыр. Акса Батыр башкортса, Акша Батыр казакса. Кольчуга булган шундай. И шуны тегени Карас Сәсән аты өлтүрә. Аты өлтүрә, шун бер тау башына үде күтәреп, апарып ерләй. Кадактарын аттарын кайтарлар да кадип китәләр. Тоже шул. Тоже как-то теге ничектер рыцарский такой ни поступок. Батырларга килгәндә, әлеге вакытта башкорт халкында шундый немен күрәм. Теге спорт белән шөгыльләнгән кешеләрдә, теге занимация иткән кешеләрдә батыр диләр. Шул дөресме һезнең фикерегез буенча? Яки батыр исемен яуда яулайлармы? Элек яуда яулагандар инде. Уны хәзер әйтергә шул тиң киләме батыр дип? Юк, хәзер институт батырлар институттары юк хәзер. То есть ул элек институт булган. Просто нигде күрһәтергә батырлыкты. Батырлыкты күрәтер өчен ул менә мәсәлән яуда сапканда беренче булып 2 тапкыр гаскәрдән иңне беренче булып хулга тишин. Шаймурат Генералов батыр получается. Батыр, Яуда үлгән. Юк, ул нигә должен первым удариться в это, вклиниться во вражию. Шулай булган бит инде. Шаймурат батыр, шуңа батыр ул. Демәк, һуңгы батыр дип әйткәндә була. Һуңгы батыр дип әйткән була. Аңлашылды. Татарларның милли киеме, икенче тема күрсәтә татарларның милли киеме менән башкортларның милли киеменең айырмасы нимәле? Айырмасы дип күп татарның милли киемдәре улар менә нугайларның киемдән алгандар. Һәм улар мәсәлән астраханский татар әйтәләр, или юртовский татары, или карагарский татар, шул нугайдар һәм уларның киемдәрен татарлар кыт дип әйтәләр. Ул дөрес түгел. Чөнки нугай халык ул айрым халык нугайдар һәм уларның киемдәре әлбәттә айрым. Менә Казан татарлары шул киемдәрен үзләренеке дип әйтәләр. Менә башкортлар татарлардан килеп чыкканмы, яки татарлар башкортлардан? Башкортлар элек-электән булган. Татарлар исәткәндә татарлар менә 19-нчы менә 20-нчы булаттың
революциядан соң гана барлыкка келген. Казактар да шулай бит. Казак болмаган, киргиз кайсактар болгон. Киргиз кайсактар, ну казактар 1700-жылдарда улардын турагында сыгынактар бар. Мына шул Абул Хайыр. Казак деп айтпагандар уларды. Жок, айткандар. Казак деген. Шул мына ишин бараны биш казак деген урман казак бар. Ул исими неден юктан келмеген бит. Или шул Акша Батыр тип ул кыргыз кайсак деп айтмагандар, казак деп айткандар. Ни үчүн кыргыз кайсак деп айткандар? Анда 3 жуз була. Бир жуз немеке? Жуз ул теге кланы. Шул неде жузда ырудар була, шул табын ырыуы 3 жузда була. Или Хатай ырыуы шул жузда үз жузунда була. Хатта мына большой жуз, теге дур жуз, ул неде кыргыздар менен бирликте эргеле жашайдар, һәм шуга мына кыргыз кайсак деп айталар аны. И шул исем бүта казактарга тарала. Ырыдар айтканда биздин 7 ыруудан көбүрөөк болгон бит. 40 ыруу. Даже 53 ыруу. Чүнки әлеге күндө 7 ыруу бүтүнлөй юкка чыккан. Ничек? Бүтүнлөй юк 7 ыруу. Бирде. Ничек? Мына 53 ыруу болгон, улардын 53төн 7 ыруу азыр юк. Mesela mına elbette biletigi mına Buryan ırı, Kıpsak, Aylı ırı бар, зур ырыудар. Калган мына Шырын ыры була болгон, анда шундай ырыудар, белекей ырыудар улай юкка чыккан. Ассимилироваться эткендер бекендер? Мына Свердловск өлкөсүндө ондай ырыудар юкка чыга, Хамар өлкөсүндө, Сарытау өлкөсүндө. Әлеге вакытта мына перепис өтөбүтүндө бүтө Россия боюнча переписте өттүгүдмү? Ким тип өтөгүдү? Ядыгыз. Айтмайм. Россия болуп калган, секрет болуп калган. Мына эмне үчүн башкырттар татардарды яратпай? Ничек болот ким айтат? Мен мына бытовой шовинизмди көрүп өткөм. Жок, бар ул сынапта ошой сөйлөшкөндө эле татарлар деп айталар да. Жок, ар бир халыкта Хилгенге жокпу ошол? Бар, хилгенде бар, амма менин жакын досторум татарлар бар. Менин да. Мен Будем милиция түгел, айта алам. Чүнки как бы исламда милициялык тыйыла. Я мусульман түгел. Шуга исламда милициялык жок. Шуга киши Жок, но миллеттер бар бит. Миллеттер бар, халыктар бар. Халыктар бар. Но өзүңдүн неңди тарыхыңды, неңди культураңды, мәдениетиңди алып баруу. Билерге тийишиң, но уну менен гордиться нельзя. Шуга татар халыктала улардын билдели шахистер көп. Бик нидер, мен хүрмөт эткен кишилер бар. Тик мына араларында албетте кишилер бар, биздин тиги тарихты эйлап өздөрүн тарткан, тиги тарткыслагандар кишилер бар. Ул хатта мына нугайлардын тарихын тарталар, башкырттардын Алты Орда тарихын, хатта мына башкорт атын тартып алалар. Ушундай вакыйгалар бар. Курайды, мындай вакыйгалар була турган. Мына семейный безрод деп айталар. Башкырттар менен татардын арасында каңгыроо, талашуу кимге выгодно деп ойлойсуз? Разделяй властвуй дегенде элегиликте ушундай бир поговорка бар. Макан шуга мен политиканан алысыраак туктарга тырышам. Бул политика түгүл. Бул политика. Бул мына бытовой урамда мен неме көрөм, ауылдарда. Не, бытовой урамда маселен мен көргөн жок. Мен татар сүйлөшөм, мен башкырт сөйлөп берем. Жок, мына мен башкырт ауылында жашаганда эле ауылда, мен башкырт ауылында жашадым. Бүтүндөй бир татар болса, шуну шул татар тип насарлап айталар да, мен албетте мына аңламайм, и шунда жашап, өзүң да шайтып өтөң да айтын, и просто татарлар тип кылды элтешлер. Просто шулай тарбияланасың. Бул албетте насар достор. Мына шул милициялык деп айтсаң, муну бир татарларды яратмай, тик мына бир ягда бар, башкырттар өздөрү бири-бирин яратмай. Яратмай. Эмне үчүн башкыртты батыра? Сиздин пикириңиз боюнча. Биринчи күнсүлүк. Күнсүлүк нык. Эмне үчүн батыра? И как бы русча айтканда нереализованные возможности. Чүнки элге вакытта биздин халыкта эрлердин
бәсе төшкән, ирдәр була алмайлар. Матриархальный Матриархальный общество, чөнки мына мен күп ирдәрде беләм, теге вроде ир һымак, хатын кызлар белән спорлаша. Төшеп китәләр, шунда әрләшә башлады. Мен шул хәзер уңай булып китә. И безнең моны халыкта бер нимә бар, хызат үз хүзендә туры теге тотора алмайлар. Үз хүзендә түгелләр. Шуңа менә ир кеше ул үз хүзендә булырга тиеш. Тугры булырга тиеш. Димәк, шуңа башкортларда батыра. Шугалар, Мына шул ук мына Салатуллаев кайтканда, без уны карайбыз да, думаш, мына бүген күлдектән караһаң, әйтер сумасшедший кеше. А ул безгә кара, әйтерне, һез башкортлар түгел. Кеше түгел. Һез башкортлар түгел дип әйтерне. Шуга шунда күлдектән, то есть, әлбәттә караш үзгәрә, әмма бүген көндә заман да үзгәрә. Заман да үзгәрә, халык та үзгәрә. Ирдәр нык ваклана. Нык вакланалар. Мына шул нейді теге институт мужествоны һаклап калдырыр өчен. Элек бит инде ниләр дә булган бит инде. Нисек әйтәләр? Ритуал посвящение мужчины. Шундай ниләр югалгас бит инде. Шул ук мына Һабантуйдарда элек теге яу булмаһа батырлыкты нисек күрәтергә? Көрәшеп. Нигә баргандар да Һабантуйда бер-берен теге нисек батырлыкты күрәткәннәр. Шул теге ат савышта, ук атуда, көрәштә, анда багынага менергә, сослыкты, тирлектә, көчлектә, куатлыкты күрәтерүс. Шунда нидә катнашкандар бит. Хәзер Һабантуйга барһаң, нисек мына бүгенгә әсәйдәр. Балам, йөрмә, һәр кулайың төшмә, анда барма, айманда тыйып торалар. Малай дип булып үсмә дип. Хуышма, улай ярамай, улай ни дип. Нисек инде малай хуышмаган? Нисек инде теге агаска менмә, нисек агаска менмәһен? Атка якын бармай, нисек башкорт атка якын бармаган? Эте буна үдебез нитеп тая. Мин мәсәлән малайымны бер касан тыймадым. Атка бардым, уны 12 яшьтән алып Бордонга бардым. 2 тапкыр булган малай, булды 12-13 яшендә. Хәтта медалы бар Бордонга булган өчен. Атка олдырттым, аттала йөри ул. Уктан да ата, агаска менә хушка хуштың, ни өчен? Гадилек өчен, все бетте. Башка хорамайм. Милицияга йөрмәнем, теге заявление дип тукмалып килһә, тукмалды. Задел дигәндәй. Булай менә арттан йөрмәм теге. Хушма дип әйтмә. Как раз таки Салатуллаев турында һорау бар иде. Теге пример күрһәт әйтеп киттегез, пример әйтеп Салатуллаевты. Салатуллаевты башкортлар хатканмы? Тотканмы? Бер ни сыганак буенча башкортлар, икенче сыган буенча мишәрләр. Әбсәләмов дигән фамилия, исемне. Мишәтев ишеткән. Оларга Салатуллаевты тотып биргән өчен каласын әйткән. Кагаз иткәннәр. Шуны мин дә ишеттем, әйтә алмыйм. Мин чөнки Салатуллаев буенча ничектер өйрәнмәдем ул ниде промежутокта тарихны. Мына хатта бер теләк бар иде, 2 ел элек Салатуллаевтың 265 яшь юбилей булды. Шунда реконструкция үткәрәм дигән ниятмә йөргәнем, бардым Салат районына бардым да, шулай администрациягә килдем. Әйтәгез, реконструкция, хәрби тарихи реконструкция үткәрәбез. Уже һөйләштем теге Петрозаводскийдан клубтар килгән тишендә, Рус гаскәре буенча теге драгундар, солдаттар, нидәр, анда Петербургтан, Мәскәүдән, Смоленский, Саратов, Свердловск, Челябинск, Пермь. 11 кала, 11 өлкәннән нидәр Рус гаскәрләре килгән тишендә, Дон казактары килгән тишендә, калмактар. И меңә администрация нити. Мин анда бурынгы менә теге таш тирмә бар Салат районында. Шунда үткән теге, анда бер урын бар, шунда теге өстән карайһың, астан ни, шунда реконструкция үткәргә. Ул әйтә, юк, моны Һабантуй яланы бар, шунда үткәрегез, сәхнәргәндә. Я говорю, онда булмай. Тегенә кирәк, нишләп я говорю, теге хәвефлек буенча, әгәр дигәндә пир патрондар халыга, шарта башлаһа, аттар үркеп нитә, ул могышныгә халыкка.
халыкты тапап кетирге может. А тигинде мына Таштерме ягында анда елга бар, елга айырып тора халыкты, и аттар бары елга аша сыкмайлар инде. Ол да ниттик сөйлөштүк, шуны айтам. Бул һиңа керек, миңа керекми? Мен һиңа бүтө неме келтирем, әдир немени, и как бы шуны отбой бердим. Була мына күрһәтһәң, ушунда ул бизде үткән тарих. Ушуну вакыйганы әгәрдә интекләп тергедеп күрһәтһәң, халыкка нисек булган? Ул кызык булыр инде. Чөнки монда зур фестиваль, әйтәндә, Урал регионында юк. Мына хатта мына хәзер киләсе елда 24 елда Уфа каласының не була, юбилей була. Шуңа багышлап белги үткәрергә булырдыр дип барыбер өметләнеп йөрим. Шул ук мына теге штурм Уфы дигәндә анда барып башкалар да катнаша, урыслар да катнаша, башка халыклар да. Шуны халыкка күрһәтсәң ничек булган икән? Мин уйлыйм, кызык булыр инде. Хатта үскән буна яшь буынга теге бала саккала. Не интересно уята бит. Мына тарихка ничек мына безнең теге периферия булмаган, шундай зур вакыйгалар булган. Хатта мына Уфаны һөҗүм иткәндәр икән. Аны күптәр белмәй бит аны. Аны күптәр ала алмаган. Ул теге не завоеванный город дигәндә. Крепость бер үләһәң тауда тора бит. Мына Иман кала дип йөрткәннәр бит. Иман кала ул ставка булган. Нугай хандардын ставка булган. Ул санаторий Звен Русчанлары булган. Чёртое городище. Мына городище Уфа ул нәмәгә? Городище Уфа ул әлеге вакытта Фрунзе менән Воровск урамы эргәһендә, шунда ВКПле теге, башкорт. Фрунзе урамы, Заки Валиди урамы. Заки Валиди урамы, Воровск урамы эргә теге нинде, мөшендә. Пушкина урамы арасында городище Уфа-2 дип, не сможет. Ул бит менә шул городищены караһаң, Өфөнең Казандан да олорагын дип исбатлап була бит. Исбатлар була, чөнки монда 2000дән ашу артефактлар табылган. Уже уны исбатлагандар. Менә мәсәлән, Казандың 1000 еллыгы ничек исбатлагандар? 2 тәңкәне табылгандар да. Казанга 1000 ел. Бу бит инде бүтән опять шул политика бит. Юк, шул Казандың 1000 еллыгын байрам иттересенә күп итеп акса алыр. Әлбәттә, шуга Мәскәүдә, Мәскәүдә кешеләр була тиеш. Шуны нигә хөкүмәткә yetkереп, аксаны сыгарып, оештырырга тиештәр. Казанска каршы бездә онда кешеләр юк. Менә сенатор бар. Матур гына сенатор безнең Ялалов, Ирек. Йөрү, нимә эштә икән белмәм. Не эш башкара ул. Күпердәр төбе. Күпердәр. Шунда кешеләр безнең байтак кына, теге менә шул депутаттар, йөргән депутаттар бар, күренгән эшләр юк. Казанска каршы. Менә Татарстанның лобби бигрәк ни куәтле, зур, әүдәмрәк и яхшы эшләгән. Күршеләргә афарин гына дип әйтәләр. Афарин. Да, көндәшергә урын юк, һәрбер место под солнцем бүген итә. Менә әлеге вакытта интернетта еш кына, бәлки Инстаграмда серле пабликаны язылгансыңдыр, бәлки язылмагансыңдыр. Унда шундый не бар, башкортлар улайтмай, башкортлар булайтмай. Менә асын башкорт әлеге көндә кем ул һәдәң өчен? Асын башкорт булыр өчен нимә эшләргә кирәк? Ничек яшәргә? Асын башкорт кимдин күзлегеннән караганда? Һәдәң күзлегеннән караганда. Минем күзлегемнән караганда беренче тарихты белергә тиеш. Тарихыңды, шәҗәрәңде, ничә буынды, 7 буынга тиклем кәмендә телеңде белгән, үз худында тугры торганы, мутлак ислам динендә булган. Шул. Менә Чингиз Айтматовтың нее бар произведение. Чингиз Айтматовтың вроде Маңкорт дигән. Маңкорт түгел, ул икенчеле аталган, онда шундый Маңкорт. Маңкорттар кем? Маңкорттар, ул как бы ниже литературные әсәрдән алынган. Безнең халыкта ул күп йөрү әлеге вакытта. Ул әсәргә эләккән кеше һәм уны ничектер колга әйләндереп, тарих теге исен алып, нейн алып,
тарихын алып, бүтүнләй юкка сарып теге робот эшләп, шул маңкуртка әйләндерәләр. Әлеге вакытта башкортларда маңкортлаштырганнар дип әйтергә буламы? Башкортлар маңкортка әйләнгән дип әйтергә буламы? Юк, ассимиляция бирелгән, нык ассимиляция иткәннәр. Ассимиляцияның бара, хатта моны үземдән бер мисал килтерәм, минем ике туган һеңлемнең малайы Вадим, Губайдуллин Вадим. Башкорт исеме. Өзінің малайына исем Ярасов деп қошқан. И шулай китә мына теге исемдер, урыс исемдәрен Светлана, Ирина, Лариса, теге Данил, Саша, Ярослав, Дима дип кушалар. Исемдән башлана ул. Гаилә исем ничек кушаһың, телдән мына тел мәсьәләһе Как раз икенче сорау тел тора. Ну катмарлы ул хатта төпкөл райондарда балалар үз телендә һөйләшмәләр. Урыс телендә. Ул безнең генә проблема түгел. Ул не глобаль проблема. Бүтән халыкларның шундай. Менә мин калмактар менән аралашам, уларның шул проблема. Уларның хатта балаларына түгел, улар да һөйләшмәяләр. Дагестанда ул нык зур проблема. Әйе, чөнки уларда теге бәләкәй халыклар бар. Улар бөтенләй ассимилиация. 10 мең, 15 мең теге тау арасында яшәйләр. Һәм теге атка төшәләр дә, теге Махачкала каласында неге Мәскәүгә китәләр, анда русча һөйләшәләр. Русча һөйләшәләр дә балалар шул русча һөйләшәләр. Ул халыкларның хатта язулары юк. Әдәбиятлары юк. И носитель языка ата теге картайларына, олата өләсәләр. Улар үлгәс халык бүтүнләй юкасыга, то есть тел юкасыга. Улар теге балалар кайтып йөрмәйләр, ендәр кайтып йөрмәйләр, анда чөнки тау арасында интернет тотмай, свет юк, не юк дип, юл юк. Шундай кайтмайлар, йөрмәйләр дә теге улар үлгәс халык бүтүнләй юкасыга. Аваристарның шул проблема недә кумыкта. Аваристарда әдерәк. Аваристар күбрәк, амына теге анда 130 милләт яшәй, шулар милләттәр арасында күп недә халыкка юкасыга. Менә шул тел бетүне туктатыр өчен нимә эшләргә кирәк булса? Беренче кызыксыну үтәргә кирәк. Менә күп әйтәләр бездә инвестиция, башкортстан инвестиция итәргә кирәк. Мин менә сит илдә күп йөргәнмен. Килһәң, башкортстан дигән белмәй, кеше белмәй. Татарстанды беләләр, Казанды беләләр. Казакстанды беләләр. Килһәң, Казакстан? Юк, Башкортстан. Казан. Юк, Уфа. Казань. Татарстан. Юк, Башкортстан. Башкортстан, типа, what is it, типа, где? Where is it? Башкортстанды белмәйләр. Менә уны белдерер өчен, инвестиция талау өчен зур гына кино төшерергә кирәк. Вот мин тоже шул фикердә. Безнең битендә бар батырлар кино төшерелә. Әйе, зур гына бер, хәтта мин мәсәлән Мел Гибсонны сакырырмын. Анда бюджетта, мәсәлән, $800 миллионов. В принципе, Башкортстан өчен теге бюджетты алаң да, как бы чиновникларның зарплатасын и шунда бирә. Но улар төшерәләр, шуп теге Чиленән алып Кореяга тиклем теге бүтән дөнья 2 секундта башкортларды уйнаган өчен. Балалар уйнагалар, теге телдә булса, амна башкортлар икән бар, шунда халык бар икән дип, шунда гына безне беләсәктәр һәм шунда инвестиция киләсәктәр. Пока безне белмәгәс, хоть тел һәнимештә, аны телдә бөтер, кызыксыну да булмас. Хатта безнең балалар да үсеп теге башкорт булуына ни мәгънә. Мына балаларга аңлату кыен. Улар монда яшәгәндә белмәдә. Әйе. Хатта мына минем балалар теге ничектер окружение не булмагас, урыстар менән аралашкас теге телне итмәделәр. Урыс телендә үстеләр, тәрбияләнеп. Мына кызым әле нигә ситкә сыккас, Санкт-Петербургта уже башлы теге, анда хурайдар, башлысы белән әйтелә дип. Ул әдрәк-мәдрәк итә башланы шуны. Мен әйтә, ата, шул нисек була, бу нисек була. Кайтып уже нитә. Телгә ни уянды. Кызыксыну уянды. Ну снап та бик кыен. Мен хатта менә авылда гомер буе туып үстем, ата-әсәм башлыса сөйләшә.
Өфөгө келип жашап, достарым да башкорттар алышканда бар орыс тилдери сыгала, хүддери сыгала коя. Ин уйлап отурам, ин уже башкортча ойламайың, шуны насар, русса ойлайың. Фикириңди руссча айтып баша. Мына мутлак тилди мектепте өйрөнүү ул керекми? Обязательный рәвештә. Методика дұрыс түгел. Керек, әмма методика дұрыс түгел. Мына урыстарға, недерге преподавание методика, мен өзім башқұрт тілі оқытылса, не бойынша, диплом бойынша, методика оны дұрыс түгел. Күптер үшін ябай тұрмыш күнкөріш тілді үйретірі керек. Икмәк, шуан башланып кетеді. Қалақ, әхіңе подъездар, недер, бергес, әдебиет, оны кіші неді білмейді, май, икмәк, тост дегенде, худы білмеген кішілерге қылымдарды, недерді ғаламат қиын бейту. Мына мен бүгін башқұрт гимназияда оқыным, 9-шы сыныптан бірге хәтлім. Мен башқұрт тілі дәрістен яратпайын. Мен қызық түгелейні. Әлігі вақытта мен өкінем шыңа бек әйленіп қайтам, әдебиет дәрісінде мен оқытусының алдына отырып, весь сұра отырдым. Методика. Методика сектор дұрыс түгел. Тарих хақынан үйретем, мен қызығырақ болырдым бәлкі. Мен мәселен семинардар мен жүрем, көп сұрақтарда шулай сөйлеп баштасам, күш қызықына баштадым. Хатта мына шул тарихты мына сөйләһәң, кеше икенче яктан күрһә, күзлектән. Мәсәлән, мен семинарда жүрем, көп нимәне вакыйлар килтерәм, китаптар булмаган нидәрдә. Теге, чөнки безнең учебниклар Мәскәүдән килгән, просвещение теге, знание теге, поэтому анда нимә белмә юк теге. Башкортстан турында, не турында дегенде. Күп нидәрдә төшенчәләрдә ул моны хәрби тарихи реконструкциядан килгән нидәрдә шуны сөйләйм. Шуны аша кеше өйрәнә башлый. Кызыкны уяна. Шуңа моны балаларга шу методиканы әйләндереп өйрәтергә кирәк. И моны бездә мутлак инглиз телен өйрәтермен. Өйрәтергә. Чөнки чит телдә йөрәһәң, инглиз теле кирәк. Мин һәрбер нидән чит телдән кайткан сакта самолетка утырам да, кайтам да өйрәнә башлыйм телде. Уфага самолет төшүмен, шул чук онтыла. Шуңа бараң да, безнең теге Аллаһ шөкер, безнең укытучысы бар, Ирина Геннадьевна, инглиз теле укытучысы, бездән нык талапсан инде. Шуңа мин разговорный да, һөйләшүдә беләйди. Әмма теге ни көндә аралашмаган онтыла. Мин менә чит илгә сыкканда 3нче көнгә асыла. Хәтергә төшә башлай, һөйләшә башлайм. Беренче көндә әкмәк йөрим. Мин дә авылга кайтканда шулай булды. Мин авылга кайтам, тапта да башкортча сөйләшәм, мин дә атай-әсәй белән. Минең белән дә алар башкортча сөйләшә. Шуның мин һиздем, кайгындагы каһөрдә бар башкорттар калып үскәннәр, улар яртылаш кушып сөйләшәләр, үзләрен беләләр, оялар. Улар белән мин тада башкортча сөйләшә алмыйм дишәпте. Бар урыс белән катып йөрәм. Шундый бар. И моны инглиз теле теге нисектер бездә генә халыкка түгел, хас, ама нисектер безнең рус дәүләт, Россиядә бөтенләй инглиз теле нисектер кулланылмый. Моны чит илдән килгән кешеләргә нык кыен. Мәсәлән, бер икенче өлкәгә килгән теге илгә килгән, Франциягамы, Малайзиягамы, Кореяга килгән, анда инглиз теленә һорашаң, барып бүтә кеше ял бирә. Теге ул халыкара теле, теге аралашу теле. Уны бүтә белә. Гарабстанда, Төркиядә, кайда, Египтта, кайда йөрмәгән, Доминикана, Куба бүтәрдә инглиз телен беләләр. Ә бездә Россиядә ун ничектер өйрәнмәйдәр. Һәм мин нитермисеңдер. Дәүләт политиканы куйырмы шул инглиз телен мутлак өйрәнергә, беренче класстан алып. Даже бер араб иленең итләмәйм нинди араб илендә. Ул әле ул Big Bail. Дубай түгел. Арабские Эмираты. Арабские Эмираты. Кувейт, Катар шул илләрендә улар восстанавливаться итә башлаганда, в первую очередь улар инглиз телен белергә тиеш булган дәресләрендә өйрәнә. Алактан үзенең телләрен. Моны Кытайдармы сөйләшкәнме? Русско-китайский разговорник мәсәлән юк.
Кытайда рус телен өйрәнер өчен Кытай инглиз телен өйрәнәләр и инглиз рус телен өйрәнәләр. Теге. Инглиз теле аша рус телен өйрәнәләр. Шуңа шуңа карамастан теләктәре бар. Ә бездә бөтенләй ни инглиз теле, ни кытай телен теге ситергә салар да, если говорить громко и четко, то тебя все поймут, дип әйтәләр. Шуңа улар булырга тиеш, кирәк түгел. То есть мин яшьләргә әйтермен, инглиз телен мотлак өйрәнегез, үз телегезне өйрәнегез. Чөнки менә төрки халыклар бик күп, менә шул уйгырлар аралашырга була, казактар, кыргыздар, нугайдар, каракалпак, түрк, Азербайджан, кумык, балкар, һәм башка. Тел, то есть хәтта рус телендә 20% ул төрки телләр, төрки һүзләр. Шул колбаса, штан, стен, тюрьма, һәм башка. Ул төрки һүзләр. Төрки телләр дигән темага килгәндә, безнең бит инде бөек шәхесебез бар, Ахмад Заки Валиди туган. Әлеге вакытта ни өчен шулай Ахмад Заки Валидигә һәйкәл юк? Менә минең олы хыялым бар. Менә аслында әйткәндә, мин һәр вакыт авылга кайтам да бит, кире килгәндә Өфөнән күпер аша үтәм. Был якта матур, Салават Батырдың һәйкәле тора. Мин шул хәтлем зур теләгем бар, что бу якта Ахмад Заки Валиди. Мин уйларым, менә Ахмад Заки Валиди исламда булган бит. Ул үзенең һәйкәленә каршы булыр. Менә оның һәйкәле бар, ул китабы Хатирәләр дигән. Төрки халыкларның тарихы шул бер зур һәйкәл. Исеме ул? Юк, менә был яктан әлбәттә ислам дине ягынан караганда бул әлбәттә дөрес. Сәскә әле халык һәйкәл дә булырга тиеш бит. Менә геополитик яктан караганда Ахмад Заки Валиди ул шул хәтлем олы шәхес дөнья, башкорт шәхесе. Турциялала нидәләр. Дөрес, он дөрес. Без үзебездәге дип калдырырга тиешбез. Үзебездән. Әлбәттә. Һәйкәл прям мощный инструментлар. Уны чөнки менә ул Совет властьтан каршы булгач, уны 70 ел әлбәттә теге каршы булгандар, как недобитая белогвардейская не әйтеп. И һәм ушу как бы әлеге көндә барып дәүләт теге СССРның юлында булгач, уны барып кабул ителмәй. Мин уйлыйм, ул караш үзгәрер. Тарих барыбер үзенең теге нөктәләрен куеп сар. Чөнки ул зур шәхес, менә күптәре әле әйтәләр теге никән бу теге бысрага исемен бысаткан булалар, карайдар. Бернинди дә доказательство не имеет. Уйлаһаң, менә ул шәхес ул бер тирлектә Ленин менән аралашкан, Сталин менән, Колчак менән, Ататюрк менән, Гитлер менән. То есть и ул бүтә кешеләр менән тигез шул недә зур шәхестәр менән тигез аралашкан. Улар да уны тигез дип күргәндер. Троцкий менән. Улар уның менән, как сказать, считались. Заки Валидов менән. Ә менә бүгенге кешеләр, улар исемен карайтырга тырышкан кешеләр. Улар Заки Валидов мизинцы не стоит дигәндә, даже тырнагында. Шуңа күрә ул әле әйтәм дә тарих нидәре нөктәләрен куеп сар әле. Барыр һәйкәле лә булмага әле уның Заки Валидиның исеме яшәй бит. Китапхана бар бит Заки Валидов исемендә. Мин әйтермен, менә аэропорт мәсәлән Заки Валидов исеме булга тиешне. Уны дөрес дә. Менә Ататюрк анда менә нидә бүтәр теге нидә Франциява Кемаль исеме теге бер француздың исеме, то есть шундай. Әлеге вакытта менә башкорт халкы бөтенләмәгә битараф дип әйтергә буламы? Чөнки менә ничектер халык шым гына яшәп яткан дип һиделмәйме һезгә? Тарихы нинен төптә. Минең бер ни бар. Үзем уйлап сардым. Башкортка гер б кылмасалар, б үзе. Шул менә теге б. Кыш булһа буран, б. Буран, будлавык. Яй булһа бакса, бесән, бәрәңге, битараф, бисә беременный, больничный дамын, бахмур, баш авыртанда. Шулай бары булманы, белмәйем, гел б кылмасалар. Шуңа менә әгәр дә теге шул битараф дип әйтәгәр,
Без Б яшәргә кирәк. Теге гел булдырам дип бер әйтмәй. Гел шул Б-ны ханта. Ул теге хәрби тарихтан нидән килә теге реконструкциядан килә. Бараһыңмы шунда? Бары булмай, бесән, бәрәңге, бакса дип нитеп. Больничныйданмы, әллә нимә. Ну, шулай әйтәм, без Б яшәһәң, яшәп була. Әлеге вакытта мына бик күп безнең яшь ердәр бит инде, Сибирьдәрдә йөри. Мына шуны мин рәсмәт әйткән аңламыйм. Элек на шул Салатуллаев заманында теге кешеләр үз азатлыгы өчен көрәшкән сакта, уны теге хөргөнгә тартканнар. Бер үзләренең ердәреннән куып сыга алмаганнар. Әйе, ну теге интелләрдә быгау халып хөргөнгә җибәрәләр. Хәзерге вакытта барлар да шунда, мына бер байып кайткан кешене күрмәдем әле көндә. Барлар да шунда эшләп, шул аксаны монда эшләргә була. Бүрлән Сибир түгел бит. Әйе, ул хәтта аксалы эшләмәдәр. Шуннан монда кайталар да теге ни өйләре юк, балалары етим булып үсәләр, ни хуҗалыктары юк, ни малы юк, дигәндә бер нимәле юк. И шунда йөрү бер ни мәгънә күрмәйм. Шул ук аксаны эшләшә буламы? Була. Әлеге көндә күп нидә эшчеләр итмәй. Безнең халык әйткәндә эшкәле теге ялкау. Без менә яңгырак бер башкорт агайма һөйләшкәнек, ул Мәскәүдә 2 спортивный клуб бар. Һөйләшә мин теге яным кие, вот үзбәктәр, таҗиктар, инәтем Башкортстанда безнең бүрлән улар эшләйләр бит. Бездә менә эшләргә кеше юк, уларның урынына эшләтер өчен иммигрантлар килә и эшләп яталар, бибайдар. Теләктәр юк. Менә былтыр бер абзый көтүсенле эзләнде. 70 мең эш хакы. Һава йөрү белгән кешене сахрайны 70 мең түләгән. Кайда? Монда Уфа эргәһендә, конфликтлар инде. Тау булмады. Шуннан ни итте? Үзгәрделәр теге ялганды. Һава йөртергә өйрәтәбез. Атын бирәбез. Ашатабыз, кундырга яшәргә урын бар, ни бар? 70 мең кеше юк. Әле таптым. Әле белмәйм, көтүм бетермәһә. Ну, ялган да, яңа апрельдә. Атайым просто Хөрмәт халык районынан. Ул һава йөрүләр теге. Ней, шул мәсәлән нисек хәл итәргә хәзер уйлыйм. Инде минем фикерем буенча мин бит нисек тәрәфлә яшәп ятам берлә. Мин бер Сибиргә барырга теләк юк. Бар башкортлар шул теләктән тора микән? Моны үз худлык булырга кирәк. Моны худыңа тугры булырга кирәк. Әгәр дә худыңа тугры булһаң, теге худыңда нык торһаң, дал слово держи. Шуны бүтән нәрсәләргә була. Әгәр дә була йөрәһәң, менә бер дус егетем шул ук пекарьдә эшләй. Икмәк басыусы. Көнне 2000 кеше юк. Ашата елла эшләйһең теге урамда түгел. Нидә кафела эшләйһең бит. Пекарь кондитер. 30 көн эшләнең 60 мең. Теләһәң 40 мең эшлә. То есть 20 көн эшлә. Барыбер ни була 40 мең килеп сыга. Сибиргә баралар да 70 мең алалар 2 айга. То есть, ну, бер ай тегендә, бер ай монда. 2 ай бүлһәң 35 мең килеп сыга. И нимә генә? Шулай. Менә безнең теге Курган, Силәбе, Пермь, Оренбур, безнең ердәр дип әйтәбез башкортлар. Менә ул унда башкортлар яшәмәй, без уларда безнең ердәр дип адай алабыз. Тарих яктан караганда снап та элек башкорт ердәре булган. Нишлә башта яшәмәй, яна башкортлар? Ну, ул хатлым күп түгел бит. Белмәм, безнең атым Силәр өлкәһеннән, Силәрнән 40 сакрым. Юк, менә икенче яктан караганда, әгәр дә шул кеше күп итеп яшәһә, үзенең теләген Башкортстанга кушылырга, Башкортстан өлкә республикасына кушылырга теләк белдерүче кеше күп булыр микән дип уйлыйм. Менә, ну, мисал, һорау, каршы һорау. Башкортстан кушылу нимә бирә? Башкортстанга кушылу ул менә мәктәпләрдә башкорт телен өйрәтергә, бәлки бар регион дурая и башкорт халкының рухы ла күбәйәсәк. Чөнки безнең ердәр күбәйде дип. Юк.
Мына мәсәлән, Киләһе мәктәп туган телде бирмәй. дөрес. Мына сыйгандарда алһаң, уларның хатта письменность юк, әдәбияттәр юк. Ну, сыйгандар үз телендә һөйләшәләр. Монда күп әрмән ниләрен, гаиләләрен беләм. Армянстанда яшәмәгән балалар әрмән сөйләшәләр, әрмән телендә. Гаиләләр әрмән сөйләшәләр, әрмән телендә. Өйрәнәләр, читтә яшәһәләр. Теге уларның диаспора монда, ну, ду дип әйтеп булмай, ну, байтак кына. Әмма улар бер-бер белән үз телендә һөйләшә. Сыйгандар үз телендә һөйләшәләр. То есть әдәбиятны булмаган. Ул гаиләдән тора. И ничектер без теге башка ниләрдә үзебезгә йөрдәрдә алһак та, ну, башлык бары белмәй. Шул, ну, Россиядә яшәйбез. Ул ничектер Димәк, без кешегә күп йөр кирәкмәй бит. тарих менән без яшәйбез. Элекке вакыт менән. Әйе. Әлеге вакытта безнең бер ниндәй дә теге горурланырлык дигәндәй, мына һуңгы ни безнең Шаймуратов булды. Теге яркое пятно дигәндәй, 112-нче дивизия и шуннан бетте. Бер нимәле итеп булмай теге. Әлеге вакытта менә авылларда күрү, эскелек бит. Авылларда гына түгел, бит башкорт халкарада эскелек накыл фешкан. Шуның менән нисек көсөйтергә? Эскелекте һеҙҙең фекергеҙ буйынса. Ну, эскелек авыру, ну, трегерәк уны. Элек башкорттар эскән. Юк, элек эсмәгән. Хатта мына хушка тиклем эсмәгәндәр. Хуштан һуң эсә башлагандар. Сөнки һугыштан кайткан ирҙәр Анда күп кайтмагандар. күп кайтмагандар. Монда беренчедән теге эвакуированный кешеләр булган. Күп гаиләләрдә яшәгән, ни яшәгән, һәм теге похоронный хат килгәс, кеше эсә башлай да, теге барыбер бер-берен бүлешә яшәгәндәр бит. Икмәк менән, тузым менән, нимә менән, теге урыс, мәсәлән, гаиләңдә урыс яшәй да, урыслар яшәй да, теге эвакуированныйлар. Уларның бер ни булга, теге повестка килһә, теге похоронка килһә, ул барып теге артыккан сара, давай без бергә әсәйек дип, шуна китте ул. Шулай дип халыкты булганнар. Шулай таралып киттеләр, и ничектер уны хәзер бөтөрүп. Аслап та минең атайым хәтерләрен һөйләгәндә, элек теге авылда һугым һуя башлагалар, авыл эскелеккә вата дигән. Һугым һуя башлаганда бер-беренә йөрүп, шул бер 70-нче еллардан шундай хәлдә. 80 еллар шул булды. Ну, әлеге вакытта СССР заманына караганда әдрәк әсәләр. Әдрәкселәр. Серомның башкортларның инде стремлениялары бар. Моны яшьтәр исламга дин кайтты. Яшьтәр әле хәзер уһатлым нык исмәйдәр. Моны 90 елларда мин нитләйм. Бу заманда нык эселде вообще. Прям күп кеше мархум булды шунда. То есть мен моны дустарым, тугандарым шул аракаркаганда күптәр вафат. Бар халыкты югалтабыз инде. Мына артка кирип һорау бергәндә, ошо эскелеккә калмаган мин бер тарихты укыгайным, мин үземчә өйрәнәм тарихты. Аслык булган бит инде башкорт ерләрендә, аслык. 21-нче елда революциянан һуң шул вакытта башкорт халкы 70% үзенең нәен югалткан дип ишеткәнем. Шуны турында бер нәмә әйтә алам, беләгезме? Ну, аслык вакытында аснап та күп башкорттар үлгән, именно авылларда, вообще Поволжьеда бөтә халык үлгән. Поволжье, ул бедәгне түгел, Казахстанда ла, Украинада ла. Ну, уйлап караһаң, беренче империалистик теге һугышы булган. Шуннан революция, шуннан граждандар һугышы. Шул вакытта бер нимә сәселмәгән бит, 4 ел эчендә. Еще прод развёртка булган. Прод развёртка, мал бөтерелгән. Менә шул мәсәлән теге илек дөяләр күп булган башкортларда. Хәзер бер дөя калмаган бит. Амна шул нигә шуны бөтерүп теге әлбәттә халык та беткән. То есть мал мөлкәт бетһә, халык та бетә бит. Амна нигә килгәндә ул вакытта бит инде шул Ленин, ниләр бу Сталин, Троцкийлар булган бит инде властьта. Амна әле Башкортстан тулы Ленинга һәйкәл торалар. Ну, минең уем буенча шулар аркасында аслык булганнар. Шулай. Шулга дөрес дигәнме шуларның һәйкәлләре булу? Ну, һәйкәл ул СССР заманында куйгас бар торды. Ленин урамы бар бит. Просто хәзер ничектер бит бар булган икән хәзер. Уны һәр кутарып йөрергә. Юк, бар халыктың артабан теге фикерләү булсын өчен минең уйлавым буенча теге виноватлыклар да табарга кирәк, чтобы не повторять ошибок. Тарихта өйрәнеп бит инде яңа хаталар. Ну, һәйкәлдә ватһак, урамда ватабыз хәзер.
Ну да. Шул ук ул барыбер теге ничектер безнең тарихта инде. Ничек булгала. Икенче яктан СССРның да бер нидәре булган бит. Яхшы, плюстары. СССР вакытында Салтылаевка һәйкәл куйган, беләм. Халыкты күтәргән. Икенче яктан, мәсәлән, Ленин үлгәч, Сталин теге ниде дәүләттә алган, хатта теге голод, бер нимә юк. Промышленность юк, теге авыл хуҗалыгы беткән, спахали с нимән, с бараной. 20 ел эчендә ул атомный бомба менән бетереп, уже нигә спутник ебәргәннәр, этмән космоска. Хатта шул вакытта еще икенче империя хуш, ватан бөек ватан хушы. Ул хуштан һуң нигә ебәргән. Менә әлеге көндә 20 лет бит яшәбез. Теге встаем с колен дип әйтәләр. Үсеш юк. Без нидәр беткән, авыл хуҗалыгы беткән, не беткән. Менә иртәгә мәсәлән безгә Кытай ябырылһа, хуш. Ничек фронт булыр безнең булыр? Фронтка ничек не без, нитәбез теге, ашатабыз. Кием кем тегер? Промышленность юк, бөтенләй юк. Ашанда хаталар менә тушенкаларда. Или Кытайдан будем заказывать микән? То есть шуны бар. Шуны бар. Ну, это геополитика. Геополитика гана. Әгәр дә менә Китай ведет ограниченный контингент 15 миллионов, мәсәлән. Спокойно армия. Спокойно. Һәрбер калага, оны как бы локальный будет. Атомный бомба ташлап булмайды, бәлки. Силәвел калагына, теге Красноярск калагына или Уфуга. Это будет, надо будет зачистка эшләргә, теге Сарыга. Это Одакка һудыла. Одакка һудылга шул ук монда гаскәрдә нимәмен будет теге. Киендерә, тукландыра, нимәмен. Откуда ГСМ, откуда что? Ашанда будем закупать или Алиэкспресстан? То есть бер нимә юк та. Элек менә Өфөлә теге шырпынан алып авиационный истребительдің двигателенә тиклем эшләгәннәр. Тарак, анда зубной щетка нимә, бүтән нимә эшләп бүтә монда эшләгәннәр. Хәзерге мәлдә менә Уфала нимә эшләнә? Плитка Лассетберг, все бутты. Бер нимә эшләнмәй. То есть менә күп жилой комплекста төзелеп бара, заводта бер нимә төзелмәй. Кеше тула Уфага. Хатта менә пенсияннан теге 65 яшькә тиклем күтәргәннәр. Ну, килешәм, әмма менә 65 яшькә тиклем кайда эшләргә? Эш урыны бармы? Шул Сибирьгә менә кеше йөри, әйткән булар, Севердан кайтарабыз дип. Уларда кайтарыр өчен эш урыннары бармы? Шуны бар. Менә эшкуарлыкка килгәндә, башкорт халкына килгәндә, безнең халык байлымы, ярлымы? Ярлы. Ярлы? Бик ярлы. Башкортстанда иң ярлылардан башта ярлы. Бай башкорттар юк дигәнме? Мин белмәйм. Менә Рахимов вакытында байып калган диләр кешеләр. Бар теге һәрбер районда бар шундый кешеләр, теге властьта булып бүләрне, нитеп 90 елларда нитеп. Ну, нишләп торалар, күрмәдәр бит. Улар меценат дигәндә, не теге халык эшләп йөргән кешеләр, мин унда да белмәйм. Мәсәлән, безнең күршеләрдән унда кешеләр күп туп-тулы. Улар теге эшләйдәр, мәдәнияткә әле халар, китаптар, нидәр, ну барыбер теге тагъват эшендә эшләйдәр, ә бездә унда нидәр юк та ул. Менә әлеге вакытта бөтен дөньяга иң танылган башкорт дип кемде дип уйлыйсыз? Сулсулатуллах инде ток, ана башка. Теге хоккейник, ито уны хоккейник купашыгы беләләр. Әлеге менә караһаң, хәзерге заманда уны теге интеллер, янәһе ул сепаратист, ниде разбойник, бандит интеллер. Менә шул күлектән караһаң, ул бит башкортта ул мәлдә ак батшага ант бирәләр. Берлектә булабыз, теге рус дәүләтендә теге бер дәүләттә булгас, яуга йөрибез, яхак түләбез, һәм башка нидәр, килешүдә була. Һәм шул ук вакытта Пруссиянан бер хатын килә, башаны үлтерәләр, уның урынына утыра. То есть захват власти происходит ситтән. Ул прусачкага бит башкортлар ант итмәйләр.
Улар теге ак батшага ант иткән булган бит. Һәм ошо атка тугры булып, теге Петр 3-нче барлыкка килгәс монда, әйтә башкортлар, улар киләләр дә басалар артына. Теге берле Екатерина артынан бармай. Не бар. Потому что халык белә Екатерина килмешәк. Ул батша каны түгел, ул ситтән килгән. Шуга теге башкортлар күпләп булып Петр 3-нче өчен хугышалар. Хәзер менә Моргенштернга ничек карайсыз? Мин уны ижадым вообще таныш түгел. Ну, Вообще беләһегезме кем икән? шапочно беләм. Булай таныш түгел, ижадым кызыксынганы булманы, ирдан тыңлаган юк. Мин булай вообще ирдан тыңламайм. Аны минем фикерем буенча Моргенштерн ул әлеге вакытта иң бөтә дөньяга танылган башкорт. Анча башкорт. Чөнки уның атаһы башкорт булган. Әсәһе еврейка. Ну, башкорт булган икән, как-то мин. Ну, әлеге вакытта шундый ниләр бара, теге бәлки перепись аркасындамы, теге тартылыш теге шәхестәрне үрүгә тартып алалар. Менә минем фикерем буенча кайһыр башкорт әйтә, менә Земфира Башкирка диләр. Ну, ул үдәтә ул башкорт икән. Үдәтә. Ну, бар видеолар татар дип әйткән, татарская кровь течет дип әйткән. Не, үдәткән башкорт икән. Ләйсән Утяшева. Ну, ул тысупыдан башкорт икән. Үдәтә. Шаймиев. Типтер. Типтер. Ну, тоже башкорттар может булыр. Ну, шул. Ну, хатта мына татар әйтәләр теге башкорт әйтәләр, мин нишләп дисәң, а где Хингет видел татарин с такими бровями? Ну, безгә кирәкме Моргенштерн башкорт буларак? Миңа бәсәт кәндә бер бармы, юкмы ул, то есть мин как бы мен икенче мына мин гаделлек өчен. Гаделлек өчен ни өчен? Моргенштерн политика катылманы, нитеп бармады и уны раз не объявили теге наркоман, теге торговец наркотик, минемәме. Ну, таптылар нимә өчен нитергә? Әйе, то есть таптылар. Нисе таптылар? Оның 50 миллиондан ашу подписчиктар бар. То есть Навальныйды япкандар, и хәзер осталось блогер, которые могут повлиять на молодежь. Хәзер ул мәсәлән теге язга сыгы Болотный площадька теге, может и яшьтәр могут сарга, шуны өчен уны могут нитергә ябарга. И әлбәттә теге наркотики самый еңел подбросить теге. Нитәләр 12 елга ултыртып куярга и как бы шуга ул сителгә тайды. Ну, хәзер кайту булмасын да, потому что ул кайтса уны сразу ябып та куярлар. Менә башкортлар белән яһүдләр, еврейлар арасында нинди аерма? Яһүдләр инде. Башкортлар. Юк, менә ничек алар яшәйләр? Ну, еврейлар ул бөтә дөньяны тота, по факту. Мына опять еврейлардан недан килгәндә идиш теле юкасыга 47 елга тиклем идиш теле вообще Еврейларның теле. Әйе, бөтенләй булмаган, бүткән. Һәм бер бабай, бер профессор инде үз малайын өйрәтә. Өйрәткәндә и ни шулай таралып киткән. 2 кешенән. 2 кеше. Идиш теле. Хәзер Израиль телендә дәүләт теле булып санала. Шуга мына, то есть мына шул бер мисалны китерәм, ул теге Ну, Израильдин теге халык телде хаклап калыр өчен теләк булса, халык хаклап калыр. То есть мына 2 кешенән тел таралып киткән. Шуга әйтәләр теге тел бүтә халык бүтә дип әйтеп булмай. булмай дигән. Юк. Тел бүтә халык сразу бүтмәс ул. Или мына дәүләт бүтә дип, халык бүтә дип. Ну, мына мәсәлән, шул сыгандар, курттар, күптәр яшәйдәр бит мына. Нугайдар, илдар юк та инде. Улар Крымда яшәдә, Ставропольдә, Севердә, Дагыстанда телдәрен нитмәдәр бит. Даже теге чем хуже, тем лучше. Әйе. Безгә моны баштар шул бер нимә кирәк. Берләшеп китер өчен. Шул мына куштау күрәтте бит теге әдрәк теге. Берләште, менә проблема берләштерде халыкта. Әйе. Менә ысын башкорт ул мусулман булырга тиешме? Әйе, әлбәттә. Диндәме? Диндә, Башкортларга, Башкортстанда, башкорт халкына многоженствоны кайтарга кирәкме? Кирәк. Сөйләшеп киткәндә.
исламга текилен башкорттар Тәңриге ышанганмы? Шул тууралуу бирдеңке билесизби? Ну, унунсы буаттан уже алып башкорттар ислам динinde болалар. Мына башкорттарга ислам дини эсик келген. Менин пикирге боюнча. Айта алмайм. Наверное, тиги торговецтер арасында жүргөн шелковый путь макны яша. Ну, или нейлер? Айта алмайм. Ну, экинчи жакта мына мен картайым мәселенде үйлөнө. Картайымдын 3 класс образование. Ну, ушул хаттын билимли киши эне. Onun bilimi zorunlu. O aytagı, benim atayım menen bilimliler gene. А прадед менен получается картатай. У бүтүнлөй необразованный, окумаган киши. Но ол айта менин картайымдын картагы еще билимлилер болгон. А менин прапрадеди еще билимлилер болгон. Мен не себептен? Мен туғанда мен бір неме ойлап шығармадым. Олар бүтін неме ойлап шығарғандар. Тәдірі, үй, қиық, несек мал тіргер, несек еш тіргер, бүтін неме ойлап шығарғандар. Менің баш етмеген туға, ол неге. Мен теге олар неме ойлап шығарғандар, мен шуны қоланып яшайым. Һәм ошу кішілер, менің қарттайымдар, ислам динін қабыл еткендер. Мен шу, умне ик что ли? Шуны қабыл еткен. Ништеп улар ислам динин кабул эткәс, улар умне беле же. Снапта кемдер тарихта өйрәнә шул ислам динен тартыш. Сөнки башкортлар диндә булганнар. Ништеп минте була тиш түгел дип. Шуга мен өйрәткәс, мен уйланым да дөрес әйтә ул. Нисә ел уже диндә? 10 ел. А менә нисек шуннан соң кайттыгы? Юк. Миңа бер мәлдә төшүмдә күрдем. Намаз окуп турганын. Нече жашта? Ну, где-то 15 жыл элеген. Уяндым да, аптыраным, бір сураны білмейм, бір ғарап худын білмейм, намаз окуп окуганын түшүнө көрдүм да, аптыраным. Ошо экинчи тапкыр бір ярты жыл өткөзмөн, тагы опять намаз окуганын көрөм түшүмдө. Түшүмдө опять уяндым да, аптырайм. Һәм үчүнчү неде бір түш көрәм. Шундай сүллүктә гаскар тора. Кара аттарда. Дур гаскар. Именно шул аттар хабай ултырам. Алдында бір кара атта, ак кийимдә, кара сәсле, отын сәсле бір кеше саба. Мухаммад пайгамбар. Түшүмдө көрдүм. Түшүмдө ул дегенеге нетеле бит артына саптык. Шунда илап уяндым. Илап уяндым да, бул юка булмагандар ул. Адактан уже указ билдим, что пайгамбар түшкә керһә, ул теге ысы була. Шунан бирле кыдыкына башладым. Ша бер егет мени неге сакарды? Юма намазына. Ша юма намазына йөрүп, шунан бер неде Фатиханы ятладым, бір сүрәне, икенче сүрәне. Иртәнге намазда гына укый йөрдем. Шул. Ну, если намаз укыган сактан уже где-то 10 елдан күбрәк булыр ул. Бер 2 ел мен иртәнге намазда гына укый йөрдем. Шунан бер ага әйтә, укый беләм намаз, анча 5 намаз укыйм, укымайм. Әллә, менә бүгеннән алып 5 намаз укый. Кем әйтте? Илдар дигән бер. Илдар бер араб телен өйрәтәйин ул. Так тоже ташланы мине бу. Араб тілін өйрәтү керек, яңынан тілге керек. Шо айта, нишләп 5 намаз оқымай деп. Бүгін башлап 5 намаз оқыды. Шунан 5 намаз оқы башланы. Шул. Мына шул динди өйрәнүдө немеден еңелрәк, яхшырак башлап йөрергә? Немеден еңелрәк? Ну, тәүге адымдарды немеден башларга дип уйлыйм. Ну, иртәнге намаз булса укырга керек. Намаздан инде. Намаздан. Элек башкорттар бөтә хәле диндә булган. 100% население. Ну, бар төп бөлүмдү мәдрәсәдән алганнар. Ул, мәсәлән, безнең хәзер күп юллар шул ислам диненә бәйле. Мәсәлән, туганда исем кошуу, шул теге Үмә ул юма һүзенә килеп сыга. Теге умма
умма нетелер теге юмала келер да кеше айта мына менің шундай мына проблема бар не бар теге умма келелер и умма шул ярдәм итә шул уммага төйленген умма деген худе безнең исемдәр күбенчә карап исемдәре шуннан бер ятамнан караһаң теге ни бар кешеләр безнең мына халык әлеге көндә ожмаха кірмәктер ул теге по поступкам по деяниям дегендей кіріп булмар но икенче яктан безнең шул хәтле батырдарыбыз бар шаһиттар һәрбер шаһит 70 кешене үзе коткара ала шул меңерләгән шаһиттарыңнан мин ни үмид итәм потому что Коранда язылган бит кем недән диндән отвернется типа мин ну Алла Тәгалә һездән отвернусь дип шуны әйтергә буламы башкортстан Алла Тәгалә башын бурган әлеге вакытта тулынса бурмаган ул пока чөнки но яратудан әле сикләгән күрергә була әлеге күрергә була шул ук мына ярлылык мына бәрәкәт юк халыкта бәрәкәт юк ул мына бәрәкәт алыр өчен мына мәсәлән теге Лужында коридор и шул коридорда төрле ниләр суп ята и монда ишектер бар теге бәрәкәткә асыр өчен но ишек теге асыр өчен шул супты алып ташларга кирәк шул суп эскелек наданлык ялкаулык һәм башка шуны ташлаһаң ишектер асылыр и бәрәкәт тә килер шул ук мәсәлән авыл хуҗалыкты бына теге күбәтәр колхоздар бетте не бетте ну авыл хуҗалыкты барып үстерергә була теге әйтмәйм теге кукуруз утыртмайса арпа не кирәкмәй теге атсылык элек-электән мына теге башкортлар ат үрсеткәндер мына даже хадиста әйтелгән аттың ялында бәрәкәт көннә тиклем теге бәрәкәт нителгән яшерелгән кем атты асрай икән уның теге хатта үлсәүдә не теге хидегендә буында халырдар тирегендә ялында халырдар нигә как добрый день дигәндәй шуга ат үрстерә кирәк элек-электән башкортларда ат үзе-үзенә үрсегән хатта тарпандар булган кыраттар кырагаттар теге бер ихтилал булһа карательләр килеп аттарды һыбыра алалар да штрафнаттар 20 үтә аты опять башкортларның опять меңерләгән йөрдәр һәрбер теге уже атлы гаскәр то есть ат булһа бүтән нема була менә шул восстаниелардан һуң ихтилаллардан һуң халык кемәле әҙәйгән бит ирҙәрҙе үтергәннәр менә иң көслө батыр ирҙәрҙе үтергәннәр кемне хатын-кызларҙы һөргөнгә ебәргәннәр барыбер халык бит юғалмаган беҙҙең юғалмаган чөнки шунан бер яҡшы бәлки дин яғынан булғандыр бала күп тапҡандар мына һуштан да һуң мына ғаиләләрҙә мына ҡартымдың ғаиләһендә 11 бала булған өләсәйем яғында 12 бала булған һуштан һуң балалар күп булған мына хәҙерге мәлдә теге мына беҙҙең минең йәштәге егеттәрҙең 2 бала минеке 2 бала мына минең ҡаҙаҡ дуҫтарҙан кәмендә 4 бала кәмендә то есть минең йәштәге кешеләрҙә 6-7 балалары бар чөнки уларның үҙ дәүләттәре бар нисектер үҙ йолалары ҡалған нисектер халыҡтың барып ныҡ үҫеше бар шуға беҙгә лә тоже нисектер шуны итергә кәрәк ҡайтара кәрәк эйе мына ауыл бөтһә башҡорттар бөтөр микән сөнки әлеге ваҡытта ауылда ғына башҡортлоҡ бөтөр шул ҡалала барыр теге ныҡ ассимиляция булыр ассимиляция ҡала ул космополитизм теге как бы нисектер свободонравие мәсәлән мин Гонконгта булдым Гонконг вроде Ҡытай но анда Ҡытай һөйләшкәндәре улар ғына һөйләшәләр йәштәр һөйләшмәйҙәр хатта Ҡытайҙа шундай йәштәр инглиз телендә генә һөйләшәләр хатта үҙ араһында ла инглизсә һөйләшәләр мин һораштым China типа China типа беләңме Ҡытайҙа юҡ ти инглиз телендә генә
Ул проблема неде эле хатты Германияла, неде Францияла. Германияла күптәре инглиз телендә һөйләшәләр. Ул Демәк, был бөтә дөнья күренеше, Әйе, телде оныту, әйе. глобализация дип аталат. глобализация Ана табы. шул көнкүреш араһында ул милләтселек бар бит инде. Милләтселек ул насармы, яхшымы? Ни өчен милләтселек дип сага? Дин ягынан караганда ул насар бит инде, әлбәттә. Мына бездә күп кеше бутаймы, мәсәлән, нацизм и национализм. Национализм ул булырга тиеш. В каком национализм теге? Тарихты яратып, телеңде яратып, үз халкыңды яратып яшәгән кеше ул миятен националист. Әгәр дә һин халыкты өстенрәк куяһың икән, ул уже нацизмга бар ите. Шул тонкий грань. Тонкая грань, әйе. Ну, мына кызганычка каршы бүгүнкү көндә безнең өстәге ултырган кешеләр шуны аерымны күрмәйләр. Демәк, һин халкың өчен, ягъни көйүп яшәйин икән, мин башкортмын дип горур сөйләп йөрим. Һин националист булаңмы? Башкалар бит кеше бары һинне күрәсәк. Юк, мәсәлән, мин бер вакытта мактанмайм, мин башкорт дип. Мин һөйләйм башкортлар турында. Башкортлар өчен тарихын тергедергә тырышам, юлларын, шул уеннарны, неләрне, ну, уны мен мактанганы юк. Артыма барганда, менә Рахимов ул красавчикмы? Әйтә алмайм булай. Әйтә алмайм. Хамитов лучше или Хабиров? Ну, Хамитов бөтенләй бер нимә нитмәгән. Үзен күрәтмәгән. По крайней мере, мына Хабировтан эмоциялар бар кеше. Ну, әйе. Бар халыкты берләштерде, evet. Әйе. Шуңа. Һез Куштауга нискара, Куштауда булдыгызмы? Юк, булмадым. Куштауга сыккан кешеләр дөрес эшләнәләрме, яки юкмы? Дөрес. Мына Зайниддин, Фидан Кәкре-Сүкеш, Аргыма группадан Рамазанов, Куштауды якламаналар. Һез уларга нинди отношение үзгәрдеме мөнәсәбәтләргә? Юк, үзгәрмәне. Улар җанда КамАЗга беймәләр, ерламанлар. Юк, ну минең өчен нейтраль калу ул барыбер не поддержка. Ну, как бы даже вот нейтраль калаң икән, һинең күршеңнең өе янганда. Улар ну мына обвиняет нейтральләр улар нимә эшләгәннәр? Юк, вот конкретно Ренат Рамазанов он вообще поддерживает. Ну не поддерживал, ладно, он яклай на то, что Куштауды можно разрабатывать. Я не будем говорить. Әйттемме, мин ишетмәдем. Ну, Зайниддин вот Куштауда булды, но при этом реально точный выдный позиция әйтмәде же Куштау буенча. Юк, һез улар мен. Мин дә әйтмәдем. Ну вот, ни өчен Куштауга сыкмадыгыз? Куштауды мине дә якларга кешеләр булар. Әгәр дә бөтә халык 10 мең кеше сыккан, 20 мең кеше булганында шайтып уйлаһа. Нет, Куштау булыр инде. Әлеге вакытта. Мин икенче яктан күрәм. 10 мең кеше, то есть мин янда барһам, 10 мең кешегә, мин буду 10 меңдә беренче кеше булырмын. И как бы мына 10 мең кеше килеп Мәргән уксы хәрәкәтенен не заменит. Ну, оны бер яктан. Мына ни өчен мин Фидан Кәкре-Сүкеш турында, Зайниддин турында, Аргымак турында, Ренат Рамазанов турында әйттем. Мен уларның Куштауда булуы кирәкмәй. Как һеҙҙең дә булу. Чөнки һеҙ икенсе яктан башҡорт милләтен алға тартаган. Но ябай гына Инстаграмда бер сторис һалып, һинең урыныңа 5 кеше килеүе, и шуны информационный полела күтәреүе, хатта Собчак килеп төшөрдө бит. Ленинград группаның Шнуров төшөрдөләр. Ну,
Фейс. Ну, мен айтқан тоже бітарап қалмадым. То есть, как бы, Фейсбукта ядым, инглиз тілінде ядым, чүнки менің тіге дос егеттер бар, шетелдерде көп недер оқысылар, недер. Фейсбукта где-то 5000-ге якын кіші мен анда достар недер. Шулар арағанда ядым, инглиз тілінде мағлумат тараттым. То есть, айтып болмаймын, бітарап қалдым екен. Просто анда мен баруына файда болмасына барар. Ну, шулайдыр. Кошто вакытында хәдем башлайбыз. Үйде болдым. Ана шул. Анда просто можно было так. Мен агар барган болсам, бәлки әтердән уксылар килде дип. Уксылар килде, это уже вооруженный мятеж. Статья другая уже. Мен уксыз болсам да, то есть могли илендирергә. Шуга мен бармакка булдым. Шул неде ошо булган хәрәкәтте теге неге булдар куймаска. Просто мына теге Зайниддинди аргамакта теге башкорттар деп йырлап йөрүләр. Мына минең фикерем буенча Куштау это мына улар символ булды ул. Улар бит анда юк дип әйтмәләр, әйе дип әйтмәләр. Ну битараф бул. Битараф дип. Ну, получается, мин дә битараф. Получается шулай. Ну. Надо поддержать хәгәт Куштау вакытында. Прям. Ну, Юк, вот шунда бит безнең минең уйлавым буенча шунда башкорт халкының проблема. Юк, улай нитрә кәрәкме, ярамай теге интергә. Бул кара, бул ак дип әйтеп булмай. Чөнки дөньяда төрле төстәр була. Ну да, кешенең не күзгә аша карап булмай. То есть миңа әле ялганда булдылар теге, мына без иңгә килеп интерһең. То есть еңділер, молодцы. Мен Куштаудың юрғанын өзіме тартмайым, то есть бір қасында әйтмәні, анда болдым. Анда ұқсылар да болдылар. Көптері, мәргендер болдылар. Мен мәргендерге әйттім, кім барағы, ну, как бы это, мен ХДТ алмайым. Чөнки ол граждан позиция, позиция қояғы декен. Шуға, ну, Зайниддин так повел. То есть мен бір неме айта алмаймын. Юк, хәдең уларга не үзгәрмәде инде кара. Юк, үзгәрмәде. Анда ни өчен башкорттар шул хәтледән күп элек восстаниялар күтәргәннәр? Хәдең фикер буенча. Менә мин 6нчы сыйныфта укыганда минең укытучы бар инде, ИКБ теленнән Гөлназира Галияновна. Итләп алдым. Без 6нчы сыйныфта утырабыз да ул әйтә. Мына башкорттар шул хәтледән күп ихтилаллар күтәргәннәр, шуңа башкорттар әле әт дип. Мына татарлар күтәрмәгән. Ул менә дословно уның примеры. Мин әйтмәйм. Улар күтәрмәгәннәр, улар кырылманы, уларның халкы күбрәк дип. Надо было башкорттарга промолчать дип инде в свой момент. Хәдең фикер юкмы? Ни өчен башкорттар барыр яуга барганнар, бар үлемдә куркмай киткәннәр? Ну, беренчедән дин. Бүта недер дин өчен булган. То есть анда мәсьәлә дин мәсьәлә булган. Күп недер ихтилалларда сукындыруга каршы, дингә каршы, телгә каршы һәм ер мәсьәлә. Иң беренче ер мәсьәләһе. Һәрбер ырудың ере булган. Башкортстан теге волостарга бүленгән булган бит. Теге Кубаляк ырыуның ере бар, Юрматы ере бар, нидер һәрбер ни ыру үзе ере өчен хугышкан баралар. Шуга күтәрелгәндер. Һәм күп пустрактарда, әгәр дә ерһез калһаң, кеше икенче тәүдә сословиягә инә. Шуннан башка халыкка әйләнергә мөмкинчелеге туа. Шул ук типтердәр. Мәсәлән, минең ыру, әйле ыру безнең ердәребез, минең заттың ере ул Златоуст каласы тора. Мои родовые земли. И безнең ырубыз теге ердәр тартып алган Златоустка калабызга Силәбегә китергә мәҗбүр булгандар һәм табын ырудың припущенниктар булып ултыргандар. Әмма еребезне кайтарабыз дип, улар барыбер теге хәрби хезмәткә йөргәннәр һәм ясак түләп баргандар. Әгәр шулай әйтмәһәләр, уларны типтердерәдән нидә күсерәләрне. Могли күсерергә. Типтерләр улар кем? Шундый хәбәр. Типтерләр ул ерге калган башка. Ул халыкмы? Халык. Тәүдә сословиене,
ерігіп қалған недер шунан халық балыққа келген. Тәуде ол башқұрт теге ерігіп қалған башқұрттар ені, припущениктар, оларды теге дәфтерге... Несі олар ерігіп қалған? Ихтилалдан хом. Ихтилалдардан хом. Ихтилал үткәс, карательдер келгәс, қуылып, өз ерідерінен қуылған башқұрттар, теге ерігіп қалған, малғып қалған. Типтердің көпселігі ол башқұрттар енді? 70% башқұрттар. Шунан уже оларға теге татардар келіп қосылғандар, чуваштар. Шаймиев типтер болғасы башқұрт олайын? Ерігіп қалған башқұрттар. Ты просто документтар бойынша типтер тебе алған да бет? Типтер из Башкир даже. Біздің тарихта ғұрурланырлық нендей вақиғалар һеҙҙең өсөн ең менән топовый? Ну, кантонная система, теге создание башкирского мещерского войска. Ең тәуге кантонная система. Ол кантонная система нәмәке олар шағылдан кенде, мен білмеймін. Кантонная система, ол мына башқұрттар элек-электен өздерінің ғаскарын құрырға мақсат қойғандар, то есть шуңа барғандар бит. Әмма шу кантонная система боларақ, олардың теге ғаскары барлыққа келе. Барлыққа келе, һәм уже законда, закон рәвешендә ердәрі хақланып қала. То есть сен хезмәт итәң, һинең ерең торып қала. Элек ни булһа теге ерең бар һәм волость урыстар келер дә, бит монда завод төзебез диләр дә, ерең тартып алалар. И бер нисек теге жалоба яда и шул кантонная система булгас, еңелрәк яшәргә. Еңелрәк, һинең теге ерең законда теге Демәк, хөкүмәт ягынан ни интере ерең хақланып кала, страхована. Демәк, башқұрттар ол кантонная системаны ең тәуге болып ендергәндәр, республиканы ең тәуге болып төзегәндәр. И ерлі халық болғас, сен как бы уже азат халық. То есть ерлі халық болғас, сен как бы, ну, помещик, право помещик получается. А неде элек-электен, мына Ақбашының неде заманда атлы халық, то есть атлы ғаскар мог только азат халықтан мог дырга. То есть крепостных крестьян просто ақсалары болмаған олар. В конницу не набирали крепостных крестьян. Атлы ғаскар кімдерде болған? Башқұрттардан башқа? Башқұрттан башқа казаки. Казактар сословие. Олар башаға хезмәт еткәндер, һәм хезмәт өчен баша уларга ер бүлгән. Шуңа драгуны, гусары, уландар, олар не были из знатных только набирали. Мына уландарды только из князей набирали. Мына кавказские недар набирали, там одни князья были, неда, сотнилар. Нугайдар да тоже шулок недар, Нугайдар выставляли, сотни там выставляли. Қалмақтар тоже ерлі халық болғандар бет, оларда тоже ғаскар төдегендер, иррегулярная кавалерия. Шуға мына мәселен теге суаштарда болмаған бет. Ғаскар, татардар болмаған. Крым татары ол башқа крымдар. Кабардинская сотня болған бет. Ну, уша қараһаң, то есть көп халықтарда хыбайлы теге ғаскарда болмаған бет. Шуны как бы интере керек. И мына біздің халық аттан хазар айырылған, теге мына яғни трактор, автомобиль и бәрекет еткен халықтан. Мен мына Қазақстанда болдым, оларда әлі хамма теге Мерседеспен қайталар да, машина урамға кіргеткендер, атқа отыралар да тауарын асып кетелер. Теге айталар бит, элек байкешлер машина алам деген, хәзер байкешлер ат алам деген. Мына халық не әтлем аттан айырылған, и теге біздің комедияға нете, бөрекет бөтті түші бара. Шуға мен айтам да аттар нетер керек, үштер керек. Аттар болға, мына һәр бір ауылда 500 ат болға, Сибирде керек ме, білме керек ме. Хин вообще хөкүмәттән даже не зависит. Реализовать тергә. Ладно, Казахстан біздің рынок не будет необъятный. Тириш кертсәң, ит хаттаң, не анда ялдан қанатқа, анда ат болға ақсыла келе. Артқа тарихқа әйленіп қайтқанда, мен бір аға сөйлеген, шындай теория, что башқұрт халқы ол бұрынғы халықтардың бірі, ол шуңа теге уже геннары арыған халық деп шуңа. Ю, бізден де бұрынғырақ халық бар, мына қырғыздар, бізден бұрынғырақ. Уйғурдан қағанат болған вообще. Олар әлі хаман шедар, 40 миллион.
айтып болмайды араған. Нелер, Дагестан, чечендар олар еш халық мейлі. Ну, чечендардың, мәселен, вайнақ халқы болған, вайнақ. Мына, мәселен, грузиндар, бұрынғы халық, бұрынғы. Олардың да хатта ядулары бұрынғы қалған, әлі хақланып қалған. Вообще, икенсілі ядулар. Бұрынғы ядулар. Более рунический бактерия болған. Гректар, мәселен. Артқа айленіп кетқанда, менге қыдық болып тұрған. Әлік мұна бейу тұрағында келгенде, башқұрт мейлі бейу тұрағында. Әлік ердар бейгендер ме, қатындар бейгендер ме? Ердар вообще бейген ме? Неше көлейік? Ну, бейудар болғандар ол. Çünkü мұна Перовский деп айтарар, Циолковский недар, шундай бейудар 1812 жылда болған харби бейудар. Әрбір бейудің өдің тарихы бар. Мына дин жағынан қарағанда бар теге қатын қыздарға беруге ярағанмы? Шап ярамаған. Ярамаған. Сесініп үйітмеген, беймеген. Теге мұна ерлерге просто әлеге вақытта теге мұсылман ерлері беруге тиісті өл деп недері. Ну, олай тип баралар, хатта теге музыка не ярамайды. Мұна мәселен теге, ну, құрай неткендер бара, құрай тартқандар башқұрттар. Несектор. Хотя флейта как бы не ислам динінде не под запретом. Мында, ну, шул Кавказдар лезгинка бейдар бит. Парный. И парный, и не шул Рамзан Кадыров ойынты мұсылман тип хуға көкірегіне. Ол да лезгинка бейвери. Несектор халки жады бар бит. Мен как бы қаршы, когда как бы тем, ну, праздность относишься теге. Мына мәселен бүті біздің ердар болған ердар, бүті бейбідар, олар тарихқа бәйлі. Шул мына сыңырау турынан да, еті қыт, не анда, бұлар тарихқа бәйлі, қан тарихына бәйлі. То есть онда қанлы вакиғаларға бәйлі. Оны онтырға ярамай. Бұлай ентігі сразу алып таштының, как бы этот ислам динін қабыл еттіңді, и как бы это бидағат нетен, множество водишь, теге, это ярама, это и такфирщик бұларға теге, кафир, не это, он қаршы. То есть исламда все должно быть логично. Если что-то нелогично, бұл ислам түгел. Мына әлі көп кісілерді вахабит дейлерін, нейлерді. Сол вахабит деп айту ол дұрыс бұл? Жоқ, дұрыс түгел. Это учение Абу Вахаба. Олар же последователи Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям пайғамбардың. Мәселен, Саудовская Аравия, ваххабизм – это основная религия, государственная религия, учение. То есть, Аллар да теге ваххабиты бетелер. Кіші даже, қай кіші, ол даже ваххабиттің не бір китабын оқымаған. Абу Вахабтың бір китабын оқымаған, бір теге. Кім екенін білмей, оны расын ваххабит дедер. Аллахтан, то есть такфирщики, ол как бы эсмы аша кірген. Сентябрьда 11-сі. Не, даже сентябрь түгел, ол Чечня вақытында нетелер, типа, вот ваххабист, там, Шамиль Басаев. Мен думаю, Шамиль Басаев бір китабын оқымаған, Абу Вахабтың. Шоңға оны әйтерге, теге Қуштауда ваххабит, эко-ваххабит анда. То есть онда не кеттілі. Жоқ, термин бар ма, радикальный исламды исповедовать еткен кешілер? Оларға термин... Әйтерлер, мен онымен келішмейм. Çünkü... Просто террористар әнді по факту. Террористар. Жоқ, кімдер мұна именно теге шартлатырға тіп нейткен? Мәселен, 70-ші жылдарға текілім, ислам дүнияға бүтінләй іштілмеген болған. Ни терактов, ни вообще біріншікті. 70-ші жылдарға? И 70-ші жылдардан соң, когда колония теге айырыла баштағандар, шунда Англия тарафынан, шунда как бы Америка менен бірлікте шу проект барлыққа келе, что надо теге внешнюю угрозу. И Афганистанда не башана. Насаживание шетет. 100 жылдан соң башқұрттар бөтесек ма? Башқұрттар ма неме болады деп ойлайсың? Қалыр деп үмітленем. Қалыр деп. Аллаху аглам.
Һәм минең һуңгы һорауым, рух ул нәмәгә һеҙҙең өсөн? Рух, состояние души. Шулай итеп, достар, бүгін беҙҙә ҡунаҡта Юлай ағай Ғәлиуллин булды. Юлай ағай, әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Бик ҡыҙыҡ булды. Беҙҙең зрителдәргә ҡыҙык булыр тип уйлайым. Һау булығыҙ. Ятып ҡалған, сатып ҡалығыҙ.